Сәлем, минем исемем Нурбек Батулла, мин хореограф. Меня зовут Райхан. Мин Резида Саляхова, Тинчурин театры артисты. Мин Хусайнов Филдус. Зарина Вильданова, Арт Билар форумның музыка юнәлеше җитәкчесе. Меня зовут Нугуманова Ильвина. Меня зовут Козловская Яна, я бывший продюсер лейбла Black Star, нынешний Мальфа Макса Фадеева. Эльмир Низамов, композитор. Мин Айгөл Хайри, мин җырчы. Мин Назира Хакимова. Артем Пескунов, Карим Тинчурисендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты. Минем исемем Рузана. Меня зовут Венера Галимова, я хореограф-постановщик, педагог и руководитель танцевального направления Arts Bilar Forum. Гүзәл Гафарова, театр юнәлеше җитәкчесе. Меня зовут Тронов Саша. Я занимаюсь танцами, хореографией. Еще я занимаюсь режиссурой и актерским мастерством. Тән аша җиһан белән, Тәңре белән, идеялар дөньясы белән тоташтыра торган театр турында хыялланам. Мой страх – это сцена. Моя самая большая мечта – это перебороть себя и стать профессионалом в актерской деятельности. Менә мине дә бүтән дөнья халкы татар телендә сөйләгәндә якынча булса да аңласын иде дигән минем хыялым. Татар халык җыры минем башкаруымда һәм минем аранжировкамда безнең гасырдагы топ 50 җырларына керсен. Үскәчтен атаклы артист булырга һәм Валиаскер Камал исемендәге театрда спектакль кую. Бәхетнең мизгелләрен хәзер тою. И мне бы хотелось сделать приют для животных. Шын татар рок группасы төзү. Без булай бер әлегә эшлибез, җырлар язабыз, бәлки озакламый ишетерсез дә әлеге җырларны. Үзебезнең тарихыбызны онытмауларын телим. Безнең мәдәниятебезне кем икәннәрен онытмасыннар иде безнең киләчәк буыныбыз. Моя мечта в том, чтобы в России было больше хорошей, качественной, красивой, фирмовой музыки, чтобы прошла эра тикток-треков. Минем әсәрләремне белсеннәр, минем көйләремне танысыннар, җырласыннар, тыңласыннар. Минем әсәрләрем Россиядә генә түгел, бөтен дөньяда танылса, мин иң бәхетле кеше булыр идем дип саныйм үземне. Я хочу в Республике Татарстан открыть свой социальный проект для любых детей из разных семей для изучения иностранных языков за пределами Республики Татарстан. Минем хыялым артист булырга һәм Валиаскер Камал исемендәге театр сәхнәсендә чыгыш ясарга. Я бы хотела, что на территории Татарстана появилось такое классное пространство для всех хореографов, танцовщиков разных направлений. Прийти на танцы на ТНТ, и чтобы Югор Дружинин сказал: «Ты в танцах». Монда ел сайын килергә һәм көннәрдән бер көнне зур артист булып кайтырга телим.